Білім учрежденияларында да тизден қызу урақ істі башлана. Ата-аналар һәм оқучылар үшін ең жауаплы шыр. Оқу йылында алған білімлеріні бойынша сынау тоташағалар. Шәһәр мәдрәсәләре, шәкертләре де ағымдағы ай ақырында сабақларын тамамлый. Бүгін сөзібіз Мирный микрорайонындағы тынычлык мәчете мөгаллимнәре турында. Мәдрәсә мәчет төзелгән көннән алып ук үз эшен башлап җибәрә. Бирегә шәһәр һәм Мирный микрорайоннан 300-гә якын кеше йөри. Мөгаллимәләрнең үз төркемнәре бар. Атнага 7 көннең һәр минуты исәптә. Аңлату эшләре алып баралар. Халык бик усалланды. Шуңа күрә усаллыкны җиңә алмыйлар. Ә менә шул усаллыкны җиңәр өчен, дөрес яшәү өчен бары тик дин белән генә яшәп була. Менә шуны һәр вакытта да, һәр даимда әйтергә тырышабыз инде. Балаларга да әйтергә тырышабыз. Әмма ләкин әле аңлап бетермиләр. Дәреслекләрне үз көчләре һәм мәчет ярдәме белән булдырганнар. Бирегә йөрүчеләр арасында күптән түгел башлаучылар да, 25 ел буена изге юлны үз итүчеләр дә бар. Мин үземне бик бәхетле итеп саныйм. Шушы дингә килгәнемә, үзебезнең менә шәкерттәшләр белән бик яхшы мөгаллимәдә без барыбыз да. Күршеләргә дә, даже икенче дин кешеләренә дә мин безнең диннең ничек яхшы икәнен сөйлим. Рәзимә Тимербаева Башкортстаннан кайткан, биредә төпләнүгә иман йортына дини гыйлем туплар өчен дип килдем ди ул. Намазларны укыйм, менә монда мәдрәсәгә йөри башлагач, уже дөрес укымаганнарымны Аллаһ Тәгалә кичерсен, дөрес укырга тырышам инде хәзер. Тырышам инде, балаларымны укыйлар, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, оныкларым укыйлар. Тырышлыклары бушка китми, мәдрәсәгә йөрүчеләр көннән-көн арта бара. Айгөл Гытауллина, Дамир Низамов, Яшел Үзән телекомпаниясе.